мактау данлаулар, хөрмәтләүләр Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз. Кемне Аллаһ Раббыбыз үзенең киң рәхмәте вә мәрхәмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Аллаһ Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһитлек бирәм, чынлыкта, Аллаһы Тәгаләдән башка һичбер гыйбадәт кылынырга лаеклы зат юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк, һәм шаһитлек бирәм Мухәммәд, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Аллаһы Тәгаләнең колы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сәхабәләргә, табигыннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһның сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте булса иде. Бүгенге хөтбәбездә тагын бер кат дөнья турында сөйләшеп китербез. Дөресрәге, безгә кадәр яшәгән хәерле буынның, сәхабәләрнең, табигыйннәрнең дөньяга карата мөнәсәбәте турында. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Каһф сүрәсендә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Вадриб ләһум мәсәләл хәятид дөнья кәмаин әнзәлнәһу минәс сәмаа كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا Син аларга, әй Мухәммәд, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, фәни дөнья турында мисал китер. Фәни дөнья без күктән иңдергән су кебектер, ди Аллаһ Тәгалә. Җирдәге үсемлекләр аның белән буталалар, шуның сәбәпле үсеп чыгалар. Ә соңыннан җил аларны очыртып йөрүче кипкән үләнгә әйләнәләр. Дөреслектә, Аллаһ һәр әйберне булдыра. Мал һәм балалар бу дөньяның бизәкләре, мәңгегә калучы гамәлләр Раббың каршында яхшырактыр. Сәхабәләрне Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзе тәрбияләде. Аллаһ илчесе дөньяның асылын, Аллаһ Тәгалә каршында аның бернинди дә кыйммәткә ия булмавын аңлый иде һәм инде ул шушы фикерне, шушы уйларны сәхабәләргә дә сеңдерде. Сәхабәләр исә аны тулысынча кабул иттеләр. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең инде бөтенебезгә дә таныш сүзләре бар. Дөнья, дөньяның кыйммәте Аллаһы Тәгалә каршында черки канаты кадәр генә булса да, кәфер дә бер йотым су да эчә алмас иде, ди. Ягъни кәфергә Аллаһы Тәгалә бер йотым су да бирмәс иде. Шулай ук Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең әйткән сүзләре бар: "Ад-дунья сиҗнул муъмини вәл җәннәтул кафир." Дөнья ул мөэмин өчен мөэминнең төрмәседер, кәфернең ул җәннәтедер, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дөнья турында әйтеп китте. Гали ибн Али ибн Әби Талиб радияллаһу анһу бер вакыт инде халиф булгач, аңа килеп әйтәләр, әй мөэминнәрнең әмире, безнең мөселманнарның казнасы алтын һәм көмеш белән тулды, ди. Һәм Гали радиаллаһу анһу Аллаһу әкбәр, Аллаһ Тәгалә бөек дип тәкбир әйтә. Соңыннан бөтен кешеләрне җыя һәм шушы казнадагы бөтен алтыннарны садака итеп, бөтен кеше килгән кешеләргә өләшеп бетерә. Һәм инде риваять кылына, үзе шушы казнаны ди җыештырды һәм шунда ике рәкәгать намаз укыды ди. Ягъни ул менә шушы ике рәкәгать намаз укып, үзенең шушы дөнья байлыкларыннан, дөнья зиннәтләреннән өстенрәк булуын күрсәтә, дип аңлаталар кайбер галимнәр. Шушы ук Гали радиаллаһу анһу белән бәйле булган бер хәл, аны инде белүебезчә, Бер залим Ибн Мульҗам дигән кеше үтерә бит инде. Ул инде үлеп киткәч, Мугавия ибн Әби Суфьян радиаллаһу анһума Дирар әс-Сa'д Дирар әс-Судай дигән кешене чакыра һәм инде Гали радиаллаһу анһу турында сөйләргә куша. Тегесе инде Гали радиаллаһу анһуны түбәндәгечә тасвирлый. Ул бу дөньядан, аның зиннәтләреннән читләшә иде, ягъни Гали ибн Әби Талиб. Ә караңгы төнне сөя иде. Аллаһ белән ант итәм, минем аның төн җитеп, күктә йолдызлар кабынгач, сикереп торып, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып елаганын ишеткәнем бар. Минем һаман да колак төбендә аның Әй Раббыбыз, әй Раббыбыз дип дога кылганы. Шуннан соң ул дөньяга мөрәҗәгать итеп әйтә иде, Әй дөнья, башка берәр кешене кызыктыр. Минем каршыма чыгасың син, миңа тартыласың, ләкин синең тырышлыкларың бушка, чөнки мин сиңа ныклы талак бирдем, ягъни мин синнән аерылдым, ди. Синең гомерең бик кыска, синең дәрәҗәң бик түбән. Эх, хәстәрләребез бик аз, юлыбыз исә озын һәм бер, бер дә имин түгел. Ягъни юлыбыз озын дигәндә, ахирәт күз алдында тотыла һәм инде хәстәрләребез аз дигәндә, аз изге гамәлләр кылдык дип, Гали ибн Әби Талиб, җәннәт белән сөендерелгән кеше, шушындый сүзләрне әйтә. Шушы сүзләрне сөйләп бетергәндә, Мугавия радиаллаһу анһуманың күзеннән яшьләр ага иде. Шул кадәр күп акты, хәтта аның сакалы чыланды. Һәм ул аларны тыеп тора алмыйча, кулын Җиңе белән шушы яшьләрен сөртеп алды. Һәм инде шушы Зирарга мөрәҗәгать итеп әйтте. Ә, башта әйтте, Әбул Хәсән шундый иде. Әй, Зирар, син аны югалтудан нинди сагыш кичерәсең? Зирар әйтте, минем сагышым аның аның күз алдында бердәнбер улын үтергән хатынның сагышы кебек. Аның күз яшьләре кимеми, аның сагышы басылмый. Шушы сүзләрне сөйләп бетергәндә, Мугавия кырында утырган бөтен кешеләр дә үкси-үкси елап утыралар иде. Бу сүзләрне әйтеп бетерә һәм бераз чыгып китә. Хасан аль-Басри, бик мәшһүр табигыйн, Гомәр ибн Абдул-Азизгә, хәлифкә шушындый хатлар яза. Чынлыкта, дөнья ул вакытлыча гына тукталыш, мәңгегә кала торган урын түгел. Дөреслектә, адәмгә җәза итеп, Аллаһ аны бу дөньяга җибәрә. Әй мөэминнәрнең әмире, саклан аннан. Андагы иң зур хәстәр, аны калдыру. Дөньядагы чын байлык ул хәерче булуда. Бу дөньяны бөекләүче кеше хур булыр, бу дөнья өчен генә тырышучы бөтен булганын югалтыр. Бу дөнья ул, кеше аны белми куллана торган агу, ул агу аны үтерәдер. Аңа кагылган, аның белән бәйле, аның өчен эшләнгән һәр әйбердән саклан. Андагы шатлыкка алмаш булып моңсулык килә. Аллаһ Раббыбыз дөньяның асылын аңлатып бер мисал да китермәсә, барыбер гафилне уятырлык булыр иде. Чөнки Аллаһ тарафыннан бу дөньядан кисәтүче, хәбәр итәүче җибәрелде. Пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, ширки канатына да тормый торган дөнья ачкычлары тәкъдим ителде, ләкин ул алардан баш тартты. Пәйгамбәребез Раббысы күрә алмаган, Раббысы әһәмиятен бик түбән күргән дөньяны яратудан баш тартты. Бу дөнья байлыклары мулдан бирелгән кеше, әллә Аллаһ аны хөрмәтләде, дәрәҗәсен күтәрде дип уйлыймы? Әллә андый кеше Аллаһ илчесе ачлыктан эченә ташлар бәйләп йөргәнен онытамы? Аллаһ белән ант итәм, бу дөньяда күп әйбер бирелеп тә, бу нигъмәтләр өчен курыкмаучы, ягъни алар өчен Аллаһ каршында хисап бирүне фикерләмәгән кеше, Аллаһ бу әйберләрне аңа сынау буларак биргәнен аңламаучы кеше ахмактыр дип шушы сүзләрне язып җибәрә. Инде Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да дөньяны сәхабәләр, дөньяның асылын сәхабәләр аңлаган кебек аңлауларыбызны насыйп итсә иде һәм инде ике дөнья бәхетләренә ирешүләребезне насыйп һәм мөяссәр кылса иде. Хасан аль-Басри один из известнейших учеников сахабов, который был широко известен своими знаниями и аскетизмом, отправил халифу Умару ибн Абдул-Азизу послание, в котором было сказано: «Поистине, этот мир – временная обитель, и никто не останется здесь навсегда. И поистине, Адам был низведен сюда в наказание. Посему, о повелитель правоверных, остерегайся этого мира. Здесь запасаются тем, от чего отказываются, и богатеют тогда, когда бедствуют. Каждый миг он приносит жертвы, унижает тех, кто почитает его, и делает нищим того, кто копит земные богатства. Его блага подобны яду, вкушает его только тот, кто не знает, что это такое, и гибнет от него. Нашему пророку, саллаллаху алейхи вассалям, были предложены ключи от нее и ее, бога... и ее сокровища, которые у Аллаха не стоят и комариного крыла. Однако он отказался принять их. Он не пожелал любить то, что ненавистно его Творцу, и возвышать то, что принизил Аллах. Неужели обольщенный ею, которому она дарована, полагает, что это почет, оказанный ему, и при этом он забывает о том, как поступил Всевышний с Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, который от голода был вынужден привязывать к животу камень. Клянусь Аллахом, человек, которому даровано многое из мира этого, и который при этом не опасается, что это Всевышний строит против него козни, таким образом слабый и недалекий. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. السميع الدعاء. رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وتابعهم أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وارفع راية الإسلام فوق كل شعار ووفق ولاة الأمور إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وتابعهم أجمعين وأقيموا الصلاة.